hem Мәскәү қонақтары, vatanını сақлаушыларға, біздің ел қырларында қызмет еткен солдаттарымызға бағышланған кешебізді başlayız. Bugün ilni saqlaушыларның barısı da kıtlaplar kabul edeler. Kadirli yigitlerimiz, biz de sizni Tatar Medeniyet Yurdu'nun icra kolektifleri, Batı Kızları isminden şu ılı beyram bilen şun көңілден kutlayız. Бәхет hem selametlik, şartlık hem uzun ömür dileymiz. Elbette bizning botir yigitlerimiz bugungi konsertda bo'lgan har bir chiqishimiz sizga bag'ishlanadi. Chunki naqna sizda bizning vatanimizning tub umidi. Siz bizning to'yanishimiz, siz bizning yoqlovchilarimiz. Hurmatli yigitlerimiz, sizga shodlik bolalar ansamblidan birinchi muzikal qutlov yo'llaymiz. Qabul etib olamiz. Ansamblning yetakchisi Zamzamiya Sahabiddinova.
Рәхмәт, дуслар. Дуслар, менә шу бөек татар бабаларыбыздан калган Асадулла йортында административ эш алып баручы, җырчы һәм биюче ир-егетләре бездә бик күп. Алар да туган илебезчекләренә хезмәт итеп кайткан солдатлар бит. Игътибарыгызны экранга юнәлтегез. Бүгенге көндә бу егетләребез татар мәдәниятын популярлаштырырга, рухи байлыгын арттырырга булышалар. Бу очрактан файдаланып, иҗат коллективларында эшләп килүче хатын-кызлар исеменнән коллегаларыбызны котлап, зур рәхмәтләребезне белдерәбез. Шулай да Татар автономиясе рәисе Фәрит Фарисович Фарисов, Татар мәдәният йортының мөдире Әнвәр Умярович Хөсәйинов, мәдәният йортыбызның сәнгать җитәкчесе Илдар Хамитович Шигапов, Идел җыр ансамблінің алмашчы җитәкчесе Наил Гарифзянов, Мәскәү егетләре ансамблінің җитәкчесе Хайрияши Рафик Османович Валитов һәм Баян студиясы җитәкчесе Рушан Любмановка аеруча мактау сүзләре әйтәсе килә. Бу егетләр күп еллар буена Мәскәүдә татар милли мәдәниятының үсешенә бәйләп бетергесез зур өлеш керттеләр. Хөрмәтле ир-егетләребез, сезнең батырлык, затлык һәм намус бәйрәме, ватанны саклаучылар көне белән чын күңелдән котлыйбыз. Сезгә бәхет, тынычлык белән тулы тормыш, нык сәламәтлек, иминлек, уңышлар һәм якыннарыгыз мәхәббәтендә яшәүегезне телибез. Сезнең юлда киртәләр булмасын. Сез һәрвакыт үз максатларыгызга кыюлык белән атлагыз, уңай кәеф белән озак һәм бәхетле яшәгез. Барлык хыярларыгыз тормышка ашсын. Хөрмәтле ир-егетләребез, менә сезгә кечкенә генә бүләкләребез. Менә кызлар, Барлык хатын-кызлар исеменнән кабул итеп алабыз. Безнең хатын-кызлар исеменнән безнең мәдәният йортында эшләп килүче хатын-кызлар исеменнән сезгә бик зур рәхмәт. Давам итәбез концертыбызны. Хәзер сезнең каршыгызда музыкаль бүләк. Татарстанның ак казанган артисты Әлфинә Әхмәтҗан. Кояшлы вальс. Könül
Кытлау сүзләре белән сезнең каршыгызга Мәдәният йортыбызның, мәдәният үзәгенең мөдире Әнвәр Үмәрович Хусаиновка һәм автономиянең совет әгъзасы Равиль Саидович Аббасовка сүзне бирәбез. Надо нам отметить всех. Я вот еще сделали мне правильное совершенно замечание, не отметил сидящего в первом ряду Наиля Гарибзянова, основателя творческого коллектива города Москвы. Прошу его встать и поприветствовать. Это полковник, это человек, который служил на Байконуре и который обеспечивал успешные запуски советских и российских космических кораблей в космос. Еще необходимо сказать о Расиме Сульмановиче Акчурине, генерал-полковнике, который долгие годы возглавлял автономию. Счастья ему и здоровья, и долгих лет жизни. Hürmetli dostlar, bu arabızga da məğlum bitindir. Şuşu oradağına bizning medeniyet üzerine tugul, gümümen Tatar dünyası zor yoğaltı kişirdi. Kütmegende orabızdan Tataristan Respublikasının ot kazangan medeniyet hizmetkeri, İldan Büyü Türkümünün şitekşisi Redif Obuy Yavayev orabızdan kitip vardı. Әлеге шығышыбыз, әлеге минутларыбыз оның яқты истәлегіне бағышлана. Рухы шат болып, бізден риза, бәхил болып ятсын иде, хөрмәтле дуслар. Совет елларында солдат булып, ватан файдасына хезмәт иткән бик зур горурлык санала иде. Кечкенә малайлар үсеп җитүгә армияга китү турында хыялына иде. Кадерле ир-егетләребез, сезне шул олы бәйрәм белән тагын бер кат котлыйбыз. Сезнең кул кысышуыгыз иң көчле, һәр сүзегез, һәр гамәлегез нык, ышанычлы. Безнең ил һәм безнең һәрберебез авыр чор кичерә. Явыз ниятле кешеләр безне үз илләрендә ничек яшәргә өйрәтергә тырышалар. Апа-кардәшләребезне, кешеләрнең бозылып беткән язмышларын, җимерелгән урамнарны, яндырылган йортларны искә төшерик, дуслар. Бүген ватанны саклауга чыккан сугыш кырында һәлак булган һәр кемне, безнең солдатларны янатсыз җаннар белән сугышканда искә алырга тәкъдим.
Dostlar, sizning qarshingizda Do'stlar ansamblining solistkasi Gulfiya Sayfiddinova. Soldatim. Sizning qarshingizda Mordovia Respublikasining ot qozongan madaniyat xizmatkari Nurjihan Simayeva. Sog'inu
Ömürlerinin мәңгі түгелігін, фани кенілігін білсем де, ышанасым келе кешелерінің, үзілгеш жаны житерге. Әпке жаным, сен де қайтасыңдар, язлар жеткеч берер күш болып, я сандырғаш, я қарлығаш болып, я кыргызларына кушалар. Bizde sarılmadır sayırı, başışından aşıp üttürün, sinirleşip kış tellerinde, kış tellerine bölüp gidersen, nerede bizge söyleysen eder, savaşlarının hater yollarım, bizden söyleysen eder, yüzek gençliler Bugün bu zalda ilibizning tayanışı hem geleceği bizning gençler de var. Rossiyaning ko'p yıllar uzgaç nindi bulaşağı, ınıklarımız hem ınıkşıklarımız nindi bulaşağı için cevaplı kişiler. Yigitler, siz harbiy hizmette hem sizge koyvaqt yengil tug'il. Bizden eng izgi tilaklar hem eng yoqdi ijodiy nomerlarni qabul etasiz.
Hazır hürmetli tamaşaçılar, sözünün karşınızda balacak türkümü. Yetekçisi, sanat yetekçisi Elmira Galimova. Karşı alırız. Yesu birlikte olacak. Kişi kömülü haman yaktılıkka, jirga, manga tartılar. Eyden güzeli dostlar, dizire tağın börü kolektifini şakırıp alık. Karşı alığız sizin karşınızda. Bizning adaqlı bayançımız Meskev Tatar Medeniyet Üzerinin Bayançılar Studiyasının yetakçısı Ruşan Nukmanov o'zining o'quvchilari bilan Fayz Rahmanova Alina, Shakirov Ramil hem ikize kızlar Eksanova Medine bilan Yasmina. Qarshi olasiz do'stlar.
Рамиль Шакиров. Алина Безрахманова сейчас сыграет. Красивее. Кудрявый, зеленый, слезной, я влюблен. Молодец. А теперь самая популярная песня военных лет «Катюша» в исполнении Рамиля Шакирова на гармошке. И бойцу на дальнем границе отплатю. Аплодисменты Рамиль Шакиров. Сестры-близнецы Иксенова, Дина и Ясминова. И Алина Безрахманова. Халыкара конкурслар лауреаты Рушан Юкманов жетекчилигиндеги балалар төркүнү катнашкандар. Biz татар булуыбыз белән горурланабыз. Әмма башка халыкларның гореф-гадәтләре, биюләре һәм җырлары да безгә ят түгел. Киресенчә, без аларны рәхәтләнеп өйрәнәбез, матур итеп җырлыйбыз һәм биебез. Хөрмәтле тамашачылар, сезнең каршыгызда Диана Валитова. Аның җитәкчесе Наиля Дусметова. Каршы алыгыз, хөрмәтле тамашачылар. Ул сезнең каршыгызда рус халык җырын җырлаячак. Горницы моей светло. Всех с праздником, добрый день! Горницы моей светло, это ночной звезды.
Тормыш юллары нинди генә кырыс һәм сикәлтәле булса да, кешеләр һәр вакыт гади кеше хисләренә, мәхәббәткә мохтаҗ. Шулай бит. Хәзер сәхнәгә чыгачак җырчыбыз бу мәхәббәт турында бик күп белә. Әйдәгез, бергәләп каршы алабыз. Сәхнәбез түрендә дуслар ансамбленың солисты Файда Садыкова. Рәхим итеп каршы алабыз. Yakınlarda benim gerek bulganıma Avşakta bir işmişe atmağında Minlagan ümitlerde yoklağında Rahmet Hıdan yaşar biçi bir gelişe Seni bulan bir bekli gelişe Sen yarım, beni üzülüp sevmişsin. Elime sallama gelmişsin. Yüzümdekilerin suç bileneye Tanışın şanlıklarla birgeneye Rahmetlerimi eğilip duya almayayım Güngel kulu şanlık yaşın duya almayayım Rahmet Kıday yaşar biçi bir genişin En iyi bulan bir bekli genişin Sen yarım, beni üzülüp sevmişsin. Elime sallama gelmişsin.
kızlarını iske düşüreyim. Onlardan soğuşçular hazır mühabbet hem gerden kodların tözümsüzlük bilen güteler. Hürmetli dostlar, bir rahatlanıp sizden karşınızda dostluk ansamblini çağırıram. Rahmetli karşılarız.
Dostluk Ansamblı. Dostluk Ansamblı. Yigit Türkmüşe kırgızları bu kolektif bize ele yamağına işki başladı. Mine bu yigitmin el ismini de barızda bilip bitirmeyimiz tanış bulayım. Haydar Valiyev. Ben şimdi Bizning Rossiya яңа сынауны узачак, ниянәсезләрне юк итәчәк һәм коралсызландырачак. Дөнья өстеннән яктылык, яхшылык һәм гаделлек байрагын күтәрәчәк дип ышанабыз. Хөрмәтле тамашачылар, хәзер сезнең каршыгызда музыкаль бүләк. Идел ансамблінің солисткасы Сания Хафизова. Мәхәббәт шушыдыр. Каршы алыгыз. Әйдә, Сания, рәхим ит. You
Siz bulганга Naimde başkanın başka, herkemlerde üzüle öpkeleme yazmışka. Nazlı üzgün gönüle, koşup yaz gözüne. Şulay kalsın singürette, simama yüreğimde. Tatlı delerimde, tersiler sözünde. Şarkını bulduk yüzlerimde, büyüğümde. Naile Aysin'in. Barem bilen dostlar, bir zor barem bilen. Çok rahmet. Hürmetli dostlar, her soldat general bulurga hıyallana şulay bit. Her generalның öz armiyası bulurga tiyiş. Mine biz sizge indi armiya bulak ite olmayız, elbette. Lekin dertli, madur, мұңлы жырлар бик рәхәтләнеп бүләк итәбез. Каршылыгы сезнең каршыгызда халыкара конкурслары лауреаты Хазина ансамбле җитәкчесе Эльмира Галимова.
сәләтлек, эшләрегездә уңышлар, тынычлык телибез. Бәйрәм белән, дуслар! Солдат дуслыгы иң көчле, иң тугры диләр. Солдат дуслыгы мәңгегә. Нәкъ менә армиядә кичәге малайлар хәрби эшнең барлык зирәклекләре белән танышып кына калмый, намуслылык, җаваплылык, дуслык кебек төшенчәләрнең асылын да аңлыйлар. Чөнки бергә җиңелрәк кенә түгел, күңеллерәк тә. Хәзер, хөрмәтле дуслар, сезнең каршыгызда тагын бер кат музыкаль бүләк. Тальян ансамбле солисткасы Дилә Сулейманова. Дилә, рәхмәт итегез, рәхмәт итегез. Аның җитәкчесе, сәнгать җитәкчесе Илдар абый Шигапов. Thank
концертimiz ошоймы? Мына тагын бир кат күпләп кенә бу шабыт сәл безнең артистларыбызга әйтәйсез. Мына барсын, Хәзер сәхнәгә бүгенге кичәнең кунакларын чакырабыз. Вокаль-инструменталь ансамбль Тәлгат Фэмили. Бу гаилә ансамбле, гаилә башлыгы Тәлгат Хасенов, композитор, аранжировщик, мультиинструменталист, музыкаль продюсер. Ул пианинода, флейтада һәм гитарада уйный. 4 баласы да профессиональ рәвештә музыка белән шөгыльләнәләр. Тәлгат Россия һәм чит илләре артистлары белән эшли. Хатыны Гөлчәчәк Галлямова җырлый. Хәзер без аларны сәхнәгә чакырабыз. Тәлгат, Гөлчәчәк. Рәхмәт әйтегез сәхнә түренә. Бәйрәм белән Сайыр Хәбибуллин көенә Наҗар Наҗми сүзләренә «Сиңа барам» дигән җыр. Таныш түгел сиңа барыр юллар, һәр адымың сиргә күмелгән, якынсың да, ераксың да төселеп, шикләнүләр китми күңелдән. Россия солдаты, ватанны саклаучы. Без синең белән горурланабыз. Безнең геройларга, Донбассны саклаучыларга дан. Бүгенге һәм киләчәк буыннар хәтерендә
bizning so'g'ishchilarning botirliklari, ularning cheksiz to'g'riligi ham tug'an yerda muhabbati, botirligi mangiga esda qoladi. Kişimizin konağı Flora Rahmet. Bekzor Rahmet. Ey jırlayışıların yaratasız deymi. Beyram bugün ir yigitler, dik izge böleklerim, şan ko'ngildan sizge bulsun meni saf tileklerim. Algıda devam etamiz. Hem sizning ixtiyoringizga birinchi qor degan jir boshqaram men. Lafish Brinkina. Qo'shilib jurlaringiz bilganlaringiz. Muhabbat to'rinda jir. Yerler kenediler bugün. Bulsun eybe beyramlar. Her gayrede dur başında urun bulsun yerlerge. Kadirli dostlar, sizin karşınıza dağın bir solistkabız. Rakiye Amirhanova özünün jırları bilen.
Bizim батыр суыршы күріларымызға кіреште батырлық, темір нервлар, нық сәлеметлік, һәм тұрмышта өзгерішсіз ғаділlik тілейбіз. Олардың туғанлары һәм якынларына тынычлық һәм сабырлық. Хәзер сезнең каршыгызда сезнең яраткан җырчыларыгыз атаклы мирас ансамбле. Аларның җитәкчеләре Нара Нигъмәтуллина. Каршылыгыз дуслар. Sağıştan yanğınlar, yeşler damlap
Çalışma. Подождите, это пример. Şunun bilen Tatar ve Milli Medeniyet Müzesi kollektivleri güçlü bilen әзірленген концертimiz ahırına yakınlaştı. Афойтегез, бір минут. Эльдар Хамидович, Рафек, береке сөзатек. Тағында бір-екі минут сізді мұнда қалдырамыз. Дорогие друзья, разрешите от имени всех присутствующих поблагодарить, поблагодарить наших женщин, которые своими силами провели такой замечательный концерт, который, вот на наш взгляд, отличался теплотой, нежностью, я бы даже сказал, любовью к своим мужчинам, да? Вы поддерживаете эти? Не хотелось бы никого выделять особо, но нельзя не сказать особые все-таки слова благодарности в адрес ведущих, составителей программы и всего сценария сегодняшнего мероприятия. Это Раиса Кабирова и Ландыш Минкина. Давайте их поаплодируем. И еще, да, я Рализе Ханум, конечно, помню, но и о ней тоже надо особо сказать, потому что то, что вы видели сегодня на этом экране, вот этот замечательный коллаж, где мы видели наших мужчин в армейской форме, когда они проходили срочную службу в рядах вооруженных сил Советского ли Союза, Российской или Федерации, это тоже было сделано в инициативном порядке и с особой теплотой. Давайте ее тоже поблагодарим. Да. Поэтому сегодня на сцене были только женщины. У нас впереди другой замечательный, добавили отборные женщины, но я не знаю, это... Давайте мы, наверное, избежим этого определения, найдем какие-нибудь другие эпитеты в адрес женщин, да? Любимые, красивые, восхитительные и прочее. Вот. И приближается другая знаменательная дата, 8 марта, и я думаю, что мужчины не останутся в долгу и поблагодарят наших женщин с этим замечательным праздником, поэтому ждем вас всех здесь. Да, 8 марта следите за рекламой и приходите, пожалуйста. Түзімсіздік білен өтіп қаламыз өзіміздің бейреміне. Вот меня уточняют 8 марта в 15:00 в этом же зале. Сейчас вот Равиль Саидович тоже хочет два слова сказать. Большое спасибо девушкам. Вам тоже большое спасибо, что вы пришли. Но наши парни не подведут, 8-го отлично приезжайте, пожалуйста. Алмат Курса говорит, делай так. Спасибо большое вам. До новых встреч. И фото делаем, фото на память. Фото на память, фото. Bizning bilan bo'lganingiz uchun sizga ulug' rahmatlarimizni yetkazamiz. Sog'lik, salomatlik bilan sevinchli ko'rishuvlar nasib bo'lsin alda. Sog' bo'lamiz, eson sog' bo'lib, boy bo'lamiz, totuv bo'lamiz. Biz zo'r rahmat. Да, и хотелось напомнить, что для тех, кто хочет проголосовать в этом доме, зайти в 305-ю комнату, посмотреть, где она находится, взять открепительные талоны и в день выборов президента Российской Федерации по тем причинам, которые были озвучены, прийти и проголосовать в Татарском культурном центре в комнате 305. Все, спасибо большое.